Бассейнны Казанның Фартекс оешмасы төзи. Төзелеш өчен финанс чыгымнары республика бюджетыннан бүленгән. Төзелеш төгәлләнүгә таба бара. Бүген территорияны төзекләндерү эшләре башкарыла. Бүгенге көндә безнең тышкы эшләр башкарып барабыз. Сулар, трубалары, канализация трубалары бөтен здание эченнән территориясеннән китте. Здание эченнән чыкты. Сабантуйга алай булса урам эшләрен бетергә хәтим. Зданиены тиреп куйдык вокруг. Биредә өлкәннәр һәм балалар өчен аерым йөзү урыннары ясала. Бассейнда 4 сикерү тумбасы да булачак. Бинаның эчке өлешендә бизәү эшләре калып килә. Без килгәндә эшчеләр бетон астына ком җәя иде. Бигетә кергәнгә инде бер 6 ай бар. Без менә төбеннән башлаган инде. Монда кергәндә үләннәр, алабуталар үсеп торган җир инде. Менә шушындый объект итештердек. Монда бөтен әйбердә чимарлар бар, погодалар әйбәт кенә булды, салкыннар булмады инде, эшләргә инде. Менә шушылай нормаль гына эшләп, шушындый улы гына төзелешне башкарып чыктык. Инде әйтергә кирәк инде, бик теге ни булмаса да, бик күп эш калмады. Шушындый пока материаллар килеп тора. Бу шушы якын көннәрдә битеребез дип уйлыйбыз инде. Хәзер тышкы якларда да баралар, юллар салалар. Вентиляция, җылылык, канализация эшләнгән, су кергән, бина үз котельныйыннан җылытылачак. Төзелешне август ахырына төгәлләү планлаштырыла. Мөслим гимназиясында урнашкан Нептун йөзү бассейнында йөзү дәресләре вакытында булганда безнең инде өлкәннәребез һәм яшьләребез анда йөзәргә керәлмиләр иде. Бу инде кыенлыклар тудыра иде. Әмма яңа бассейн төзелгәч, төзелеп аларга мөмкинлекләр артачак. Алар инде көн дәвамында йөзү белән шөгыльләнәләр, ышанып калабыз. Мөслимдә спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Йөзү бассейннарында, спорт майданчыклары да бар. Спорт заллары да эшли. Спорт белән шөгыльләнергә теләк кенә кирәк. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.